Hürmetli dostlar, әлегенә җырлаган җырымны үзем дә бик яратам. Бу җыр Шакир Мәҗитов язган бу җырны. Юксыну җырында Шакир Мәҗитов язган иде. Мәҗитовлар үзләренең нәселләрен моң дарьясына, үзләренең нәселләре моң дарьясына үзләренең өлешләрен кертеп киләләр. Әле бүген дә, әле хәзер дә Илгиз Мәҗитов үзенең матур-матур җырлары белән моң дарьясын тулыландырып бара. Хөрмәтле дуслар, шушы залда безнең минем яраткан җырчыларым һәм безнең яраткан җырчыларыбыз да утыра. Аларга минем бүгенге бәйрәмемне тәбрикләп килүләр өчен бик зур рәхмәт. Әлфия апам монда, Хәнәви монда, Рафаил абый, Ильясов монда, Газинур Фарукшин, Флёр апам монда, Сөләйманова, Вафира Гыйззәтуллина монда, Әлфия Гыйләҗева белән Ринат Гыйләҗевлар, Сырнайлар монда. Чыннан да күрәсез, нинди матур безнең буынга, нинди матур чыр туры килде. Шушындый матур җырлар җырлап без үстек. Шушындый матур җырлар композиторларыбыз иҗат итте. Һәм шушындый матур җырларны җырларлык, шушы моңнарны халыкка илтеп тапшырырлык җырчыларыбыз безнең булды. Ул моң тамчылары инҗи бөртеге булып, көмеш бөртеге булып моң дарьясына тамдылар. Ә инде хәзер башкарачак җырымны мин җырларның да җырлары дип әйтәсем килә. Ул безнең Сара апабызның Гомәр Бәширов сүзләренә язылган Җидегән чишмә. Бу җырны бөтен җырчылар да җырлыйлар. Мин дә ул җырны бик яратам. Әйдәгез әле, бүген шушы җырны бергәләшеп җырлап куйыйк әле. Әй моң дарьясы, менә синең инҗи бөртекләрең шушы залда утыра. Җидегән чишмәләр
Бик зур рәхмәт.